4 октябрь көнне Галиәскә Камал исемендәге театр яңа сезонын ачып җибәрә. Гадәттәгечә ул Кәрим Тинчуринның үлмәс зәңгәр шәле белән башланып китә. Бүген бездә кунакта спектакльдә Мәйсара ролен башкаручы актриса Гүзәл Гөлвердиева. Хәерле көн, Гүзәл, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Бик шатбыз сезне бүгенге көндә менә шушы студияда сезне күрүебезгә. Мин дә бик шатмын. Сез зәңгәр шәлдә Мәйсара ролен башкарасыз. Менә бу тәкъдимне ничек кабул иттегез? Әле ул вакытта мин студент кына идем. Фәрит абый мине чакырып алгач, булдыра алырсың микән? Үтә алырсың микән ул юлны дип, мин бер дә уйламыйча үтәм, әлбәттә, барып чыгачак дип. Шулай кабул иттем. Аннан соң инде репетициялар башлангач, менә каушау керде үземә генә. Гүзәл, анда бит әле нечкәлекләр дә бар. Ул бит музыкаль роль, шулай бит анда җырларга кирәк. Име, менә кемнән дәресләр алдыгыз? Мин белүемчә, сез бит әле конкурсларда да катнашкансыз, шушы вокал буенча, име? Менә шушы роль өстендә эшләгәндә кем белән шөгыльләндегез? Кемнән дәресләр алдыгыз? Ул вакытта театрда җыр буенча дәресләрне Марат абый Яхиев үткәрә иде. Зәңгәр шәлгә спектакльдәге җырларны без аның белән өйрәндек. Сезнең партнерыгыз Булат ролен башкаручы Ришатта консерватория белеме анарда бар, шулай бит? Ул сезгә ничек булса ярдәм иттеме? Ул мине күбрәк менә курыкма, барда яхшы булыр, син әйбәт җырлыйсың дип үзем ничек шатландырып торадыр инде. Өйрәтеп шулай, курыкмаска, поддерживать итәргә. Менә премьера көн хәтерлисезме? Менә беренче тапкыр шушы роль белән сәхнәгә чыкканыбызны. Беренче тапкыр премьера безнең бөтенләй гастрольдә үтте. Без ул көнне Самарга барган идек. Хәтерләмим. Менә дөресен әйткәндә хәтерләмим. Ул ничектер үтте дә китте. Сәхнә артында кем миңа яулык бәйли, кем мине бизәндерә, кем нәрсә чәчне үрә. Анда бөтенләй менә андый кичкенә генә детальләре бөтенләй истә түгел. Режиссер нәрсә дип әйтте? Канәгать булган микән сезнең башкаруыгыздан, сезнең ролегездән? Канәгать булгандыр дип өметләнәбез инде, алай итеп сөйләшмәдек. Ярый. Менә бу җырга тартылуыгыз, актриса булу менә хыялы кай чакта үзегезгә килде? Бала чактандыр инде, шулай бит? Менә шул сез әйттегез бит, конкурсларда катнашып йөргәнсез икән дип. Кичкенә чактан мин гел җырга тартылдым. Җырлар өйрәнеп, гел созвездие йолдызлык, ватан, дулкыннар, сандугач керде күңелгә, конкурсларында катнашайык. Шуннан менә 10нчы классны бетергәч, кая барырга икән дип уйладым да, әле 9дан соң китәсе идем. 9дан соң мин музыкаль училищега керергә дип өметләнгән идем. Тик экзаменнарына өлгермәдем, соңга калганмын. Кире 10нчы класска кайттым да, аннан инде әйтәм, китәргә кирәктер инде дип, әйтәм, кая барыйм икән. Ул вакытта Мингол-Галиевка җыр дәресләренә йөридек. Ул безне әйдәгез инде театр училищесына кереп карагыз. Biz анда кергәч җырларбыз дип әйткән иде. Шуны әйтәм, театр училищесына кереп карыйк әле дип, шулай дип театрга килеп эләктем мин. Бу сезнең язмышыгыз булган инде, шулай бит, Шул. Менә яңа театраль сезонда әлбәттә инде тамашачы театрдан яңа матур спектакльләр көтә, шулай бит? Тамашачыны нинди постановкалар, нинди спектакльләр белән шатландырырга әзерләнәсез? Шуны әйтеп китсәгез. Беренче премьера ул менә кеше сәхнәдә булачак. Ул инде шундый яңалык, яңа проект. Сишәмбе көн кич белән дип аталачак. Һәм ул менә үзенә бер юлы 3 спектакльне кертә. Алар араларында 1 сәгатьлек антракт белән барачак. Һәм ул сәгать 6да башланып, төнге 12гә хәтле барачак. Тамашачы түзә алыр микән моңа? Бу яңа интерактив ниндидер форма, шулай, шундый иммерсивный спектакль дип атала, шундый. Менә шулай дип әйтсәң дә була микән инде, тулы спектакльләр, араларында 1 сәгать тәнәфес, һәм шул 1 сәгатьлек тәнәфес ишендә, һәрбер спектакльдән соң инде фойеда төрле заман яшь төркемнәренең концертлары, дизайн маркет, аннан аш-су кибетләр эшләячәк, төрле лекциялар, мастер-класслар үтәчәк. Шуның белән кызыклы да инде ул. Бик әйбәт, ярар, карарбыз. Менә шул спектакль эчендә 3 спектакльләрендә атап үтәргә кирәк. Беренчесе
Туман, Гүзәл Сәгыйтова драматург, Туман исемле спектакль. Аны куючы режиссер Фәрит абый Бикшәнтәев. Икенчесе Парковка, аның драматургы Сөмбел Гафарова. Режиссеры Олег Кинзягулов һәм өченче спектакль ул Ишекләр, аның драматургы Энҗи Гыйззәтова һәм режиссеры Рамил Гараев. Яшьләр исемнәре дә яңгырый монда шулай бит? Әйе, аларның күбесенең беренче эшләре, драматурглар да үзләренең дебют эшләрен тәкъдим иттеләр. Тагы? Тагын менә бу спектакль 22 һәм 29 октябрьдә булачак, кеше сәхнәдә. Шулай ук 7 һәм 9 ноябрьдә безнең зур сәхнәдә булачак премьера, ул Александр Володинның Саналу кичләр спектакле булачак, аның режиссеры Айдар Заббаров. Шулай ук яңа исем. Әйе. Ул безнең инде спектакль куйган иде, тормышмы бу дигән спектакль. Шулай ук менә 2нче елга Алла бирсә, безнең баш режиссерыбыз Фәрит абый Бикшәнтәев 2 эшкә тотыначак. Ул Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлары һәм Иркаил Зәйдулланың Игез спектакльләрен, пьесаларын сәхнәләштерәчәк. Шул. Һәм балалар өчен безнең бер спектакль булачак, онытканмын. Аны Олег Кинзягулов куячак. Ул Таң батыр әкияте буенча сәхнәләштерелә. Димәк, өлкәннәрне дә балаларны онытмаган яңа сезонда рәхим итегез, шулай бит. Безнең театрдан тамашачыларыбызга бүләк бар. Димәк, һәм соравыбыз да бар. Менә шушындай чакыру кәгазе. Сорауга җавап дөрес биргән тамашачыга әлбәттә инде шушы чакыру кәгазе эләгәчәк. Сорау булайрак яңгырый. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле беренче тапкыр ничәнче елда сәхнәләштерде. Тамашачылардан без сорауны 554-30-51 телефоннан шалтыратып көтеп калабыз. Тапшыру беткәннән соң 1 сәгать дәвамында. Сезнең белән сау булашабыз, Гүзәл, бик зур рәхмәт. Сезне дә яңа постановкаларда, яңа спектакльләрдә күрербез дип өметләнәбез. Амин, сау булыгыз, көтәбез сезне сезон ачылышында. Зәңгәр шәлгә килегез. Рәхмәт бик зур.